Гөлчирә Сабир кызы Забированы матур, истәлекле юбилее белән шын күңелдән апалары Наилә, Лүзия, Лилия, абысы Наил, сеңелләре Гөлфия, Гөлсинә, Гүзәлия гаиләләре белән котлыйлар. Худайның язган тәкъдире белән без бер әти-әнидән 8 бала тудык. Шөкер Аллага, бүгенгесе көндә барыбыз да исән сау. Гөлчирәбез безнең 5нче бала иде гаиләдә. Без бер-беребезгә бик якын сердәшче дә, дус та идек. Тик тормыш бер урында басып тормау сәбәпле, язмыш җилләре аны үз туган авылыбызда калдырдылар, кайберәүләребезне читкә алып киттеләр. Ул үз гомерен гаиләсенә багышлады. 40 ел яраткан тормыш иптәше Рифат Абдуллович белән бергә гомер кичерде. Бу аның сабыр, тыйнак, шул ук вакытта киң күңелле һәм олы йөрәкле булуын дәлилли. Кадерлебез безнең, теләгебез юбилееңда шул. Тигез пар булып, тормыш иптәшең белән картлык көнеңә кер. Бала оныклар, оныкчалар бәхете татып яшәгез. Туган ятларга без кунакка кайткач, җылы каршы алып, озатуыгыз өчен, гел тулы табын, яккан мунча, киң кочак җәеп, ягымлы йөзләрегез белән каршылаганыгыз өчен рәхмәт укыйм. Бер көнлек дөнья икәнен, җир астыннан юллар булмаячагын онытмый яшәйек. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Без 8 үстек бер гаиләдә. Без дөньяда иң бәхетле кеше. Гаиләләребез тигез, йорт-җир җитеш, андыйларның гөрләп бара эше. Әби-бабай тәрбиясе алдык, монысы тиңсез зур байлык. Алар фатихасы гомерлеккә, алтын таулар ул тик бер айлык. Сеңелем бар шул безнең, һәм апабыз, бергә үтә иде көнебез. Җырлаштык та, елаштык та бергә, серләр сөйләп узды төнебез. Иң бәхетле көнегез бит бүген, моңсуланмый әле кадерлем. Янәшәңдә тормыш юлдашың бар, сөенештән тулсын күңелең. 60 яшь ул артык бик күп түгел, гомерләрнең күркәм мәлләре. Булса идем минем якынымның һәр чак бар әйбәт хәлләре. Йораклардан торып котлау яздык, теләп күтәрергә кәефең. Уңсын иде сөеклебез синең киләчәктә бар башлаган эшең. Кадерле Гөлчирә Сабировна, бер туган апа, абый сеңелләрегез, гаиләләре белән юллаган теләкләр чынга ашсын. Музыкаль бүләк сезнең өчен. Бәхетле булыгыз. Яшәп булмый ялыгыз гына, кирәк безгә якынна. Күңелләрнең түреләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туганын туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түреләреннән чыга бит ул шул теләк. Dünyanın künləri tirilir, var şadlığı qayğısı. Dilməsin bəğiri bizini, yuğaltılar aşısı. Tuğanın tuğan üçün kirək, biz bir-bütün buluyq demək. Küngüllərinin türlərindən çığa bit ol şul telək. Türler
сөйгечле иңне-иңгә куйганда матур уйлары белән яшә